Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вә калә газзә вә җәл, Бәгъд әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи әүвәлил вәл ахир, вә заһирил вәл батин, халака фәсәүвә, вә каддара фәһәдә, биядиһи мәләкүтү кулли шәй, вә һүә юҗиру, вә лә юҗару аләйһ, әхмәдүһү сүбхәнәһү вә әшкүрү, вә әтүбү иләйһи вә әстәгъфирү, вә әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ, вә әшһәдү әннә Мухәммәдән габдүһү вә расүлүһ, بعث الله بين يدي عيسى بشيرا ونذيرا وداعيا الله بإذنه وسراجا منيرا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде барчагызны да шушы инде җомга сәгатьләребездә күрергә бик шатбыз. Аллаһ Раббыбыз инде кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, шушы инде җомга сәгатьләребез мөбарәк булсын, догаларыбызны Раббыбыз Аллаһ кабул кылып, хата-кимчелекләрне гафу әйләп, теләкләргә, максатларга ия булырга Раббыбыз Аллаһ барчага да насыйп вә мияссәр кылсын. Барчагызны сәламлибез, Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Инде җәмәгать һичшиксез шушы инде Раҗәб ае турында Без инде сөйләшкән идек. Аннан соң инде Шәгъбан ае турында шулай бит инде мәгълүмат алдык. Һәм инде бүгенге көндә һичшиксез бик күркәм айлар дан берсе, ул да булса инде Рамазан шәриф ае. Рамазан шәриф аена инде күп калмаган, шуңа күрә инде әзерлек ул инде Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм һәм инде галимнәр әйтә, Әзерлек инде ул, чыннан да, Раҗәб аенда гына түгел һәм ел дәверендә әзерлек булырга тиеш. Хәтта инде Раҗәб, Шәгъбан айларыбызда шулай бит инде үзебезне кулда тотып, ураза тотып, нәфел шулай бит инде уразалар, гыйбадәтләр кылып, без инде әзерләнәбез Рамазан шәриф аена. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бүләк буларак шушы инде иң зур кунакны шулай бит инде каршы алабыз, ул да булса инде Рамазан шәриф ае. Шушы Рамазан шәриф аебызда чыннан да инде бик күркәм изгелекләр, яхшылыклар, бердәмлек һәм инде янә шулай ярату бер-беребезгә карата ул инде үсеш ала. Рамазан шәриф аенда без инде ураза тоту гына түгел, без инде тырышабыз зәкятләрне, садакаларны бирергә, фитр садакалар, зәкят садакалар, янә шулай инде булышып яшәргә, мохтаҗларга, зәгыйфьләргә, мескеннәргә. Аллаһ Раббыбыз шушы Рамазан шәриф аен махсус итеп безгә җибәрә һәм инде безгә мөмкинчелек бирә хата кимчелекләрдән, гөнаһлардан пакь булырга. Аллаһ Раббыбызның һичшиксез нигъмәте, кодрәте киң һәм дога кылып, бүгенге көндә без җомгага килеп, намазга басып, Һәм инде тормышны алып барган очракта дога кылабыз. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы догаларыбызны, изгелекләребезне киң рәхмәте белән кабул кылсын. Әйтәсе килә, шушы Рамазан шәриф аебызда без инде үзебезне кулда тотабыз. Хәтта инде Рамазан шәриф ае ул инде безгә бик яхшы тәэсир итә, безнең тормышка. Ул да булса инде без тырышабыз көн саен мәчеткә барырга. Иртәнге намаз булсын, көндезге намаз булсын яки инде ахшамга җыелышабыз, таравих намазына, кыямулләйл, төнге намазларга җыелышабыз, бергәләшеп укыйбыз, бердәмлек сизелә яки ул һәрбарчабызга да кирәк, чөнки Рамазан шәриф аебызны Бердәмлектә уздыру ул җиңел. Бергәләшеп катнашырга ифтар вакытларыбызда, кемдер матди яктан, кемдер физик яктан, шулай бит, кемдер ланчбоксларны тарата. Чыннан да ул бик изге эш. Күп кеше безнең арада, кызганыч, бакыйлыкка күчкән. Әле менә яңа гына хәбәр килде, менә кешеләр вафат булды, дога кылыгыз дип. Адәм баласы белми кайчан аның вакыты килеп җитә. Ләкин Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Иннәмәл әгъмалу бинният, һәрбер эш нияттән тора, шушы изге ният белән. изге фурсат белән без инде Рамазан шәриф аена көтәбез. Ләкин фәкать Рамазан аенда гына түгел, ә гомумән безнең тормыш, үзебез без әхлак ягыннан, әдәп ягыннан, сүзләр булсын, гамәлләр булсын, ул инде бик яхшы безнең тормышта бик актуаль булган Рамазан шәриф ае, ул инде башка айларда да шулай бит инде, уңышлы итеп безгә тәэсир итәргә тиеш. Әгәр дә Рамазан шәриф аебызда без инде үзебезне кулда тотабыз икән, телне тотабыз икән, уйлыйбыз икән, яки әйтәбез, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән сыман, Ниндидер мәсьәлә килеп чыга икән, әйберләр килеп чыга икән, бәхәскә керә икән, адәм баласы әйтә, Ана саим, мин ураза, ди. Мин уразаны бозмыйм. Ягъни шушы тормышта нәрсә булса да, адәм баласы тотарга тиеш. Рамазан шәриф аенда ураза. Шушы ураза Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Аллаһ Тәгалә, Мин әҗер-савапны үзем бирәм, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә биргән нигъмәтне кабул итеп, кемдер, мәсәлән, сорый һәм әйтә, Карагыз әле, Сездән дә сораучылар бик күп. Хәзрәткә, мәчеткә шулай бит инде, диндә булган кешеләргә сорыйлар. Ул Рамазан шәриф аенда өч көн алдан шулай бит инде, өч көн уртада һәм инде аннан соң инде соңгы өч көн тотсам буламы, ди. Ул шулай була, шулай бит, башка айда тотырга. Нәфел уразасы булсын. Өч көн тотасың. Башта, уртада һәм инде ахырда. Ләкин Рамазан шәйхай ул инде Аллаһ Тәгаләнең бүләге итеп бер ай дәверендә ураза тотарга килә икәнлеген без аңлыйбыз. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә җиңеллек бирә. Фарыз кылган булса да безгә җиңеллек бирә. Әгәр дә сәфәрдә булсагыз, ди, Казага калдым, аннан соң инде тота аласыз, ди. Яки инде авыру сәбәпле тота алмасагыз, аннан соң күпме тотмадыгыз, шулкадәр казага итеп, шулай итеп тотып бетерәсез, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә бик күп нигъмәт, бик күп шатлыклы мөмкинчелекләр бирде. Бүләкләр бирә. Шушы Рамазан шәриф аебызда шуңа күрә без инде тырышабыз бергәләшеп намаз укырга, Коръән ятларга, Коръән өйрәнергә, Коръән укырга, хәреф өйрәнергә. Янә шулай инде ифтар вакыты булсын, тырышабыз ифтарны шулай бит инде, мәсәлән, инде кешеләрне чакырып ифтарда катнашабыз, яки инде акчалата, матди яктан булышып, Әйтәбез, мохтаҗларны чакырабыз, мохтаҗларга шулай бит инде шул ризыкларны тапшырабыз. Ул һичшиксез бик кирәкле әйбер, чөнки калебтә булган иман байлыгы, Рамазан шәриф ае бик мөһим ай. Ләкин ураза тоту гына түгел. Шул ук зәкят садакасы, янә шулай инде Аллаһ ризалыгы өчен бөтен изге гамәлләр Рамазан аенда гына түгел, гадәти тормышта да, гади көннәрдә дә шулай ук биш минут булса да Коръән укысак, машинага утырганда бисмилла әйтсәк, шулай бит инде ашаганда Аллага шөкер дип әйтсәк, чыннан да шушы тормыш мөэмин-мөселман кешесенең. Һәрвакыт шушы тормышта гореф-гадәтләр, ата-бабаларыбыздан килгән шушы догалар бик мөһим, бик кирәкле һәм бүгенге гасырда булган балаларыбызга, оныкларыбызга аны өйрәтергә, аларны ничек булса да кызыксыну ягыннан шулай бит мәчет булсын, мәдрәсә булсын, дога булсын, гает булсын, ураза булсын, ифтар булсын, шушы изгелекләр белән адәм баласы яши. Дәртләнә. Шушы җомгага килеп, без инде Аллаһ ризалыгы өчен фарыз намазын үтибез һәм инде бер-беребезне күреп, Аллаһка ялварып, чыннан да инде ниндидер тормышка дәрт алабыз. Лә илаһә илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ сүзләрен әйтеп, иманыбызны ныгытабыз. Сәҗдәгә барып шөкер кылабыз. Бер-беребезне хөрмәт йөзеннән шулай бит инде күрешәбез, исәнләшәбез, саубуллашабыз. Чыннан да, шушы тормышта адәм баласына бәхетле булыр өчен гамәл, гыйбадәт, Аллаһ гына ризалыгы һәм һәрвакыт менә без. Без үзебезгә нинди изгелекләр, яхшылыклар телибез икән, башкаларга да Расулыбыз әйбәт теләгез, ди. Шуңа күрә Рамазан шәриф айларыбызда Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәм Аның илчесе Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм Аның кодрәте, нигъмәте һәм инде фазыйләте турында безгә инде аңлата. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә дә әйтә, Шәһру Рамазан әлләзи унзилә фиһил Коръән, Рамазан шәриф аенда Коръән иңде, ди. Ягъни ул Коръән ае. Шуңа күрә таравих намазларыбызда катнабыз, үзебез Коръән ачып Коръән укыйбыз. Ул безгә кирәк, җәмәгать. Күңел тынычлыгы табу өчен Расулыбыз саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Коръәнне ачыгыз, ди. Ниндидер мәсьәлә килеп чыга икән, Коръән ачыгыз, укыгыз, ди. Чөнки анда тынычлыкны табасыз, ди. Калебләргә тыныч булсын өчен Коръән укып, шулай ук үзебезне тынычландырабыз, җәмәгать. Бик әһәмиятле ысул. Һәм шулай ук Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Фәмән шәһидә минкуму шәһра фәлйәсум, әгәр дә мәгәр Рамазан шәриф айга, ди, сез аяк бастыгыз икән, сез сау-сәламәт икән, ураза тотыгыз. Ул фарыздыр, ди. Аның нигъмәте, бәрәкәте һәм Аллаһ Тәгаләнең, чыннан да, кодрәте шушы айда бик киң. Адәм баласы үзе үзенең гакылы белән, чикле гакылы белән аңламый. Ләкин Аллаһ Тәгалә шушы Рамазан шәриф аены бәрәкәтен, нигъмәтен, шатлыгын, бик күп нигъмәтләр шулай бит инде салынган шушы Рамазан шәриф аенда. Без беләбез, ахыргы ун көнендә Расулыбыз саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Кадер кичәсен эзләгез, ди. Чөнки Кадер кичәсе мең көннән дә хәерлерәк. Рамазан шәриф ае ул инде җәмәгать бүләк. Без менә күпме көттек, хәзер Рамазан шәриф ае килеп җитә. Хәзер Рамазан турында Сөйләшәбез, аралашабыз, Рамазан шәриф башлана. Аннан соң инде ифтарларда, таравихларда безгә бергәләшеп бер-беребезне күреп, шулай бит инде Аллага шөкер, Рамазан шәриф аебызга ирештек дип әйтсәк, Рамазан да бетә. Шуңа күрә Рамазан шәриф айларыбызда яхшылыклар, изгелекләр кылырга Раббыбыз Аллаһ барчага да насыйп итсен. Кутибә аләйкумус сиям кәмә кутибә аләлләзинә мин кабликум, сезгә кадәр булган кавымнарга, кабиләләргә фарыз булган кебек сезгә дә Рамазан шәриф ае фарыз була, ди, һәм инде Рамазан шәриф аенда ураза тотыгыз, ди. Сезгә кадәр фарыз булган кебек, бүгенге көндә сезгә дә фарыздыр, ди. Ләкин, җәмәгать, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә биргән бүләкне без инде кабул итеп, шулай бит инде, тиешле дәрәҗәдә уздырсак, алып барсак, ихтирам белән кабул итсәк, ул инде безгә кирәк. Укыган намазлар, тарткан тәсбихлар, биргән сәдакалар, ул, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләгә кирәкме? Юк. Үзебез өчен ясыйбыз ниндидер изгелек, бер тамчы шулай бит инде изге сүз, яхшылык, ярдәм кулы сузу, ул инде, җәмәгать, безнең калебләрне йомшарта, иманыбызны ныгыта һәм Аллаһ Раббыбыз безгә шушы изгелекләр сәбәпле юлларны ача. Аллаһ Раббыбыз безгә ничек тормышны бирә, шулай ук тормышны ала да. Юхйи вә юмит вә һу хәййу лә ямут, Аллаһ Тәгалә ничек бирә, без әгәр дә шушындый вакыйга булса да әйтәбез, Иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗиун, Аллаһ Тәгаләдән ничек менә без барлыкка килдек, кире Аллаһ Тәгаләгә кире кайтачакбыз. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бер-беребезгә шулай бит ярдәм кулын сузып, шушы Рамазан шәриф айларыбызда, Көрәшергә, изгелекләр белән, яхшылыклар белән Раббыбыз Аллаһ барчабызга да насыйп итсен, иншаллаһ. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатүһ, вәссәми'аллаһ. الحمد لله الحمد لله رب العالمين فقد جل وعلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم خلفائه أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين اللهم الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انزل البركة والنعمة والقدرة اللهم افتح لي أبواب رحمتك اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Уважаемые единоверцы, приближается месяц Рамадан. Очень замечательный, насыщенный месяц. И дай Аллах тогда, чтобы мы смогли подготовиться и выложиться на 100% для того, чтобы получить милость Господа, чтобы смогли сделать как можно больше поклонения ибадат, для того, чтобы приблизиться к Творцу посредством намазов. И понятно, что месяц Рамадан – это очень удивительный месяц. Месяц Корана. Мы стараемся читать, изучать Коран ежедневно. Совершаем намаз. И не только дневной намаз или утренний намаз. Мы стараемся в месяц Рамадан приходить и на ночные молитвы, на молитву Таравеха. И это все нас объединяет. Когда мы встречаемся вместе на ифтаре, да, конечно же, это очень объединяет нас, помогает делать добрые поступки, добрые, благородные дела. Очень важно, чтобы мы в священный месяц Рамадан контролировали себя, свои действия, свои слова. И, конечно же, во время еды, чтобы мы также во время ифтара чувствовали определенную норму. Смогли посещать ежедневно мечеть, делать как можно больше дуа, кормить бедняков, малоимущих, участвовать вот в этих благих делах, финансово, физически, чтобы Всевышний принял именно то, что Он нам дает возможность в этот священный месяц Рамадан заработать огромный аджр саваб, награду. И также, когда Аллах Тааля, чтобы мы были в зикре, поклонении, восхвалении Всевышнего. Ну и самое основное, как пророк Мухаммад говорит, чтобы мы смогли сказать себе и собеседнику, если вдруг это нужно, не злословить и напоминать себе, что мы держим уразу, энасай, я держу уразу, из-за этого я не хочу портить ее, не хочу входить в какие-то определенные моменты для того, чтобы кого-то осквернить, что-то плохое сказать, да, Аллах Тааля, чтобы мы смогли сделать дуа, помолиться за тех людей, которые также на сегодняшний день огромное количество людей, да, татарстанцев и из других городов находятся в мобилизации. Фонд Ярдам также не остается в стороне, и те люди, которые помогают физически, финансово, гуманитарной помощью, пусть Всевышний даст возможность, чтобы тот путь, который преодолевают для того, чтобы довести сами ребята, Всевышний открыл им, благополучно они вернулись, и те люди, которые находятся там, семьи, которые находятся здесь, с детьми, да Аллах Тааля, всего самого наилучшего, пусть Всевышний даст наилучший результат. Аллахумма салли Аллаху барик, Аллахумма инни сират мустаким, ва акимус салам.